Ел башыннан Татарстанда мөгізлі эретерлік саны 7.000-ге кемеген. Бұл барлық мал туарының якынча 1%. Әләни зурда түгіл кебек, тек күтуіне күз алдына кетерсең, аз түгіл деп білгішлер. Қызыл зонада тірлікні бик көп кеметкен 24 район бар. Міне олар әліге исемлікте. Себеплері түрлі. Қорай башласан, қойсын аурулар, қойсын жетіштірушенлік кемі білен бәйлеп аңлаталар. Сыйыр ауылының тұтқасы дейлер. Илфақ Шихаповның теріс теориясы бар еді. Ауыл бұйлап барғанда бақшада теріс көресің екен, демек бұл бай йұрт. Тересі барының сыйыры бар, сыйыры барының сүті, демек оқшасы бар. Рания Абдрахманова не үшін ел башында юғалтуларының шындай зор болуын ашықларға алынды. Алексеевск районы. Мында былтыр 22 мыңнан артық баш мүгізлі реттірлігі есепленген. Бұйылның апреліне -8 жиді. Себеплері бұл Красный Восток агрохолдингі туған бұзауларыны біздің районнан чығара әлки районына. Аларының системасы шындай. Алар орна бізге келесі айларда қайтырға тейіш таналар, буаз таналар. Яғни хужасы бір болып бірнеше районда орнашқан хужалықлардан туған бұзауларыны бір жерде жиялар. Агрофирманың бір филиалы шуның біленгінен шығырләне. Мында кереклі білгішлер, мақсус ашату, юқтан түгіл. Татарстанда тірлік кемуінің бір сәбәбі яңа туған бұзауларының өлуі. Қағиде боларақ өлім кетім 5%, ғымумен тірліктер арасында 7% норма болып тұрады білгішлер. Әмі бұл бары бір зур сан дейлер. Бұзаулар біздің ешапырлы. Бірден ол өзінің вақытында ешетмелер ұлғас. Угыз керек кішеттерге біз опығашта 20-40 минут ішінде. Мұна бір саатқа қалды деп айтайлар, но чем етерек кішеттесің, тем лучшырақ. Демек бұзауларының өлімі бүтін республикадағы тірлік саны кемуінің бір сәбәбі. Тағын шындай зур сәбәп выбраковка, яғни ауру сыйырларны суйырға азату. Продуктивный сәбәп бұл үшін ел сайын хожалықта 25% поголовье яңартыларға тиіш. Чтобы сифатлы сетсауырға, көп нәтижелері сетсауырға, экономически выгодны болсын деп. Біз болтыр шағыштырып қағаш, келіп шықты біздің 36%. Бұл 94 мың сыйырны суярға жібергенлер деген сөз. Мұны оларның жетіштірушенлігі кему білен аңлаталар. Ауры башлый, нашарашый, сүті кеми. Мәселен, сыйырны сен выбраковать етірге үйласаң енданы. Врак деп санасаң. Һәм ол кетсәйін деп мәсі комбинатқа. Аның орнына басырға тейішінде танамы бұзаулаган, например, или сыйырмы яшырак, шундай ішіне алып барасың инде стабильно. Сыйырларны итке жибәрүнең сәбәпләрен анализлап караганда 10% гинекология, 7% мастит, 7% сулыш органнары авыруы, 9% аш кайнату органнары һәм башкалар. Иң зурлардан лейкоз. 10 ел элек ул барлык сыйырларның 20%-ында булса, 19 елда 10%, былтыр 3% калдыралар. Алексеевская халык предприятиесендә дә андыйлар бар. Бу лейкоз статусы булган хуҗалык. Ел башыннан инде 300 сыйыр яраксыз дип табылган. Монда хәзер бу хозяйство біздің ограничений бу хозяйствода. Біз һәр вакытта елга 2 мәртәбә буларны лейкозга истедебез по гематологии. Гембальный сыерларында, например, 40, 50, 60 баш чыгарга может. Вот имеется в виду, аларны біз немедленно должны изолировать и отправлять на убой. Монда хәл бер Алексеевскийда гына түгел, башка районнарда да күзәтелә. Әйтик, Нурлатта. Без инде үзебездә булган таналар белән баштан тутырабыз, һәм ягадан сатып алу эшләре алып барабыз. Уртача инде безнең зур хозяйстволар бүгенкендә лейкоздан чыгарыла. Лейкоз буенча инде гел бар иде. Аны чыкты чыгу жолларында таптылар. Балык Бистәс районының Арыш агры хуҗалыгы яңа җитәкче килгәндә терлекләрнең 80%-ында лейкоз булган. Максатлары хуҗалыкны чистарту һәм сыйфатлы продукция җитештерү. 2 ел эчендә күрсәткечне 60-ка кадәр киметә алганнар. Лейкозлы хуҗалык булгач, яшь терлек асрауның файдасы юк диләр. Монда үскән хайван барыбер лейкоз статуслы булачак. Икътисади яктан файдасыз. Без кергәчтендә монда бары аткорм үгезләре. Бұлай экономик дәрәжеден чутласаң, бұл аткорм минусқа китә. Арыш агры хуҗалыгында хәзер төп игътибар савым сыйырларына бирелә. Калганнарының баш санын киметсәләр дә, сөт бикәләрнекен арттыралар. Җитештерүчәнлекне дә, әйтик, 2 ел элек 2021дә бер сыйырдан тәүлегенә 12 литр сөт саусалар, былтыр 14, быел исә 16 литр сава башлаганнар. Киләчәккә планнары әлеге саннарны арттыру. Моның өчен хуҗалыктагы бызау һәм үгезләрне сатып, алар урынына яңа савым сыйырлары ала башлаганнар. Баштан арттыру өчен менә монда 50 башка, бу ягы тоже 50 баш бит инде. Менә шуларны төзедек. 22 елның январында безнең 401 савым сыйры бар иде. Бәйгесе көне безнең монда 493 савым сыйры. Ният куйдык үзебезгә 550 башка җиткезергә.
Тірлеклер зур агрофирмаларда гына түгел, шәхси хуҗалыкларда да кими. Моның сәбәбе ise авырткан башка тимер тарақ булган сөт бәясендә диләр. Her birisi bir çulu, 15 tüm işte bir traderlarının cüz beyesi halık paka tege anlaşılmazlıklar, no devletimiz bilibimiz indi bu вопросны общий решим, решится bilibimiz indi. Потому что şu bütünümüzге de бик яхшы түгел. Әлегә кызыл зонада 24 район. Шүпрәле, Буа, Яшелүзән, Әлки, Сарман, Лениногорск, Нурлатта 3 айда 1500-4 мең баш терлеккә кимегән. Лениногорский районында менә Сатурн Урал хуҗалыгы бәйенкендә авыл хуҗалыгында терлекчелек белән шөгыльләнмәй, җир эше белән генә шөгыльләнәм калдырды да. Ул фирмасын бәйенкендә хайван башларын сдавать итә. Менә Новошминский районына килгәндә Агроснова дигән предприятие. Аның зур күп лешендә хайван сдавать иткән цифрлары күренә. Бу предприятие бәйгесе кендә иске фирмаларда хайванны тотуның әһәмиятен күрми, яңа фирма салырга проектка чыктылар. Димәк, гомуми санарда терлек саны кимесә дә савым сыерлары арта булып чыга, яки бер районда кимегәндә икенчесендә арта. Инвестор һәм хуҗалык җитәкчеләрен аңларга була. Алар үз кыйммәте арзан булган продукция җитештерергә омтыла. Мега фермалар төзелә, булганнары заманчалаштырыла. Шәһәрләр янында агломерация барлыкка килгән кебек, авылларның да үз агломерациясе. Алексеевск һәм Балык Бистәс районнарыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Лейсән Сәитов.